Безнең «Мирас» журналы баш мөхәррире Ләбиб Лерон ел сайын матбугат ифтары уздыра. Ул гадәттә вафат булган журналистлар рухына багышлана. Быел нинди үзгәрешләр кертелгән? Дини мәҗлестән Мөршидә Җихан репортажы. Шушы даганы укып, мөселман халкы авыз ача. Журналистлар ифтарының быелгысы да Тукайдан башлап хәзергә кадәр иҗат иткән мәшһүр шәхесләрне искә алуга багышланды. Biz iftarını uzdurganda şunday bir maksat koygan idik. Özümüz şeyinde, özümüzün vafat bulgan avtorlarımızı iske alırga. Bu birinci tüp şart, ikincisi indi matbuat veteranlarını çağırırga. Kupma gerek tırışazlar igen. Indi tura bara zorrak bulmaz mı şu mecliste ütkerelmemiz mi diyoruz çünkü bizden indi şahıslarımız bir küp. Озан әйтүчеләр бармак белән генә санарлык заманнар артта калды. Акрынлап уразаны 3 көн генә түгел, ай буе тотабыз. Дини вазгыятьнең уңай якка үзгәрүендә үз артыннан ияртә белгән, яшәү рәвешләре белән үрнәк булган хәзрәтләрнең өлеше зур. Пәйгамбәр саллаллаху әйтте, үзара аралашыгыз, үзара аралашсагыз, йөзегез нурлы булыр, ризыгыгыз киң булыр. Kalbimiz şista bular, aramızda mehabet artar diye. Hem indi mene şuşu jıyılgan kişiler arasında elbette köngül bütün kişiniki bir türlüğüne bulmay. Şuşu şista köngüllü kişiden indi bütün köngüller bizim deri salatırgan bular. İftar istəli türünə bizning Miras jurnalı белән һәр даим элемтәдә торган авторлар да чакырылган. Мәгълүм булганча, аларның күбесе язучылар. Тел динне саклый, дин телне саклый. Менә шунда аның файдасы дип уйлыйм, һәм киләчәктә име гыйлемле муллалар, гыйлемле хәзрәтләр, гыйлемле ишаннар барлыкка килгәч, алар күп түгел. Вагаз укый белүче муллалар да сирәк. Менә шул вакытта инде ныклап кайткан булар дип уйлыйм. Яшерин батырын түгел Татарстанда журналистика дилбегәсе иратлар кулында булса да, арбаны тартып баручылар хатын-кызлар. Шуңа да ифтарда аларның ирләргә караганда күбрәк булуы табигый. Assalamu alaykum ve rahmetullahi berekatuhu. Meni tanıgansızdır indi, men Feniye Hujahmet bulam. 30 yıl boyuna Tatar Müslüman kalendarını çıkarıcı. Allah'ın rahmeti bilsin. Mene bu yaş dostlarım, meni şunda beyramlardan kaldırmıyorlar. Men sine yigirip bilem, Levip bilen Fidaniye'nin büyük de savaplı beyramlarına kilmişe kalıp bulmuyor. Мәҗлескә чакырылган кунаклар арасыннан Рамазан ае фазиләтләрен искәрткән вәгазьләр сөйләүчеләр дә, аерым чыгыш ясаучылар да булды. Ләбиб Лерон үткәрә торган шу ифтар мәҗлесе дә ул безнең фикердәшләрне, безнең әдәбият сәнгать әһелләрен, журналистларны бергә очраштыру мәҗлесе дип тә уйларга кирәк, авыз ачуына түгел әлбәттә. Һәм менә шу очрашулар вакытында безнең бер-беребезгә булган сорауларыбыз да туа, бер-беребез белән бер хәл итәрсе булган мәсьәләләр дә шунда хәл ителә бер кадәр. Һәм инде әлбәттә аның тагын төп мәгънәсе безнең үзебезнең кем икәнлегебезне, нинди өммәттән, нинди милләттән икәнлегебезне тагын бер кат искә төшереп, һәм безнең күп икәнлегебезне тагын бер-беребезгә күрсәтүдә. Татарстанның төп медиа үзәге булган бинада ифтар мәҗлесе узу үзегенә дә рухи тәрбия аслын аңлауда зур казаныш. Кыйбла тарафын белгән журналистлар саны да елдан-ел арта. Мөршидә Җихан, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары.